Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Сен хәерле көн. Хәерле көн. Сезне Татар информ мәгълүмат агентлыгына чакыруның бер сәбәбе, соңгы арада без күзәтәбез бит, без сайтларга алып баручылар, статистиканы да күрәбез, трендларны да күрәбез. Сезнең популярлык артты соңгы бер айда. Һәм моның сәбәбе дә мәгълүм. Сезнең иҗат аша халык Илфак Шиһапов турында хатирәләрен яңартты. Күпләр Илфак Шиһаповның үзләрен яңадан ачты. Күпләр бөтенләй маршы белмәгән кешеләр Илфак Шиһаповның үзләре өчен ачты. Һәм әлбәттә сезне чакыру табигыйдыр. Чөнки сезнең сез иҗади мөнәсәбәттә дә булдыгыз, шәхси мөнәсәбәттә дә булдыгыз. Менә шушы яңарышны күреп, менә шушы омтылышны халыкның яңадан күреп кызыксынуын. Сез Илфак бу дөньядан тиешенчә бәйләнеш китте дип уйлыйсызмы? Үзегездә сизәсезме шокны? Ну, беренчедән алсу булай дип әйтергә, без сезнең белән сөйләшә башлаганда, ук интервьюга чакыргачтында шәхси бер нәрсәгә дә кагылмыйбыз дигән сүз бар иде. Ләкин сез бик югары дәрәҗәдәге чын журналист буларак, моның ничек тә җаен табып, матур итеп сорау бирә белдегез. Шулай дип әйтик. Ә кайчан күргәнегез бар безнең татарда исән чакта кешене зурлаганнарын? Чынлап, кеше киткәннән соң бөтен яхшы яклары килеп чыга, менә бу яхшы кеше булган икән, булай булган икән дип. Монда бернинди дә искитерлек нәрсә юк, бу безнең милләт өчен гади нәрсә. Илфакның эшләре, идеялары бик күп булгандыр дип уйлыйм. Безнең аерылганга быел, менә хәзерге вакытта 2 ел ярым. Соңгы вакытларда без аның белән бөтенләй аралашмадык. Шуның өчен нинди идеялар белән янып көйеп йөргәнен белмим, кызганычка каршы. Ләкин Илфак Шиһапов идеясыз яшәмәде бер вакытта да. Шуның өчен әле эшләнәчәк эшләре бик алда булгандыр дип уйлыйм. Ә бу теге бәяләү белмәү. Бүгенге көндә Илфак язган җырлардан шәхсән мин башкарган җырлар 300ләп. Илфакның тарихи язган мәкаләләре күп, аның журналист булып язган мәкаләләре күп. Аның чыгарган китаплары бар, аның язган сценарийлары, аның бүгенге көнгә хәтлек сәхнәдән төшмәй торган спектакльләре. Алар бөтенесе дә бар һәм аңлаган кеше, якын иткән кеше, алар бик күп. Аны шәхсән кеше буларак та, иҗатында һәм башкасында алар күпмедер дәрәҗәдә бәяләгәннәрдер дип уйлыйм. Бу тигән идея анда хөкүмәт тарафыннан тагын нәрсәдер бәяләүләр, аның турында сүз сөйлисе дә килми, чөнки дөресен әйтәсе килми, ялганлый белмим. Сезнең дуэтның башлангыч чорларын хәтерлим, мин вакытта радиода эшләдем. Гасыр радиосында һәм сезгә бик авыр булганын беләм, чөнки сезнең җырларга баштан ук информат дигән хис булды. Шуннан сезне эфирларга кертмәделәр, телевидениегә чыгармадылар, бик авырлык белән чыктыгыз. Һәм шул вакытта башта информат сүзен сез ничек кабул иткәнсездер, ләкин бер заман сез ул информатны үзегезнең плюска әйләндереп, махсус без информатны җырчылар дип йөри башладыгыз. Менә шушы информатны плюска чыгару кемнең идеясе? Бу бәлки алсу шәхсән сезнең фикерегездер. Махсус шушыны тардылар дип юк, мин алай дип әйтмәсем, бу бары тик безнең Илфак белән әйтәсе килгән сүз. Мин менә монда сезнең каршыгызда утырып, теге ниндидер кәнфитләнеп матур сүз сөйләп утырасым килми. Миңа 36 яшь, мин ничек бар шулай, гомергә шулай булдым, шулай булып калачакмын һәм турыга әйтәм, бер вакытта да үземне җырчыга санамадым. Минем ниндидер вокальный мөмкинчелекләрем дә андый зур түгел. Безнең бары тик Илфак белән бергә башланган иҗат һәм ничек бар шулай барды. Монда әйтәләр, менә сез альтернатив жанр, сез рок җырчы, сез поп җырчы тагын нәрсә. Ә мин белмим нинди стильдә эшләгәнемне. Менә минем күңелем нәрсә куша, шуны тотам да җырлыйм. Бүгенге көнгә хәтлек. Илфак белән булганда да шулай иде, бүген дә шулай. Минем концертта татар халык җырлары да бар, Илфак белән эшләгәндә дә шулай иде ул. Ниндидер бик социаль темаларга калганнар да бар, тарихи җырлар да бар, шырдый-бырдый темаларга гына да җырлар бар. Алар бөтенесе дә бар.
Һәм теге менә без альтернатив, безне тыялар дип нәрсәгәдер теге тәтрәтләнеп йөрү андый нәрсә булмады. Безнең бары тик үзебезнең иҗатны кешегә күрсәтәсе килде. Һәм без аны күрсәттек ахыр чиктә. Булда шундый хәлләр, мин районнарның исемнәре белән әйтмим. Ниндидер теге меңәрләгән сәбәпләр табып, мәдәният йортларына кертмичә, ахыр чиктә Илфак белән утырып сөйләштек тә, без әйтәбез, бездә демократия. Әйдә, булай әйтәбез, бу Илфакның фикере иде. Барабыз, менә авыл сабантуйларда кебек КАМАЗ арбасында генератор белән, хәтта аларның районнарында электр тогына да тотынмыйча, генератор белән барабыз и үзебезнең концертны күрсәтәбез, бушка күрсәтәбез. Шундый сүз барып ишетелгәннән соң безнең мәдәният йортларына керттеләр. Бу булган хәл бу. Күп нәрсәләр булды. Инде быел минем сәхнәгә чыкканга 15 ел була. Күрмәгән калмады. Төрлесе булды. Siz bek tırıştığız mı? Tığız bitinde bir intervyusunda Ilfak etken idi. Nişik biz tomaşaşı jiydik, nişik halkka yapmaydık. Biz Indina Tatar avına barsak da onda 3 kişi kelgәнме konsertка, 5 kişi kelгәнме. Biz алар өчен концерт куяйбыз. Булды андый хәлләр. Гадәттә бит инде концертны тан баштаптылар. Аны шундый зал җыелган шундый. Менә сез ул бер төкләп җыелган кешеләргә концерт куйдыгыз. Һәм шуның исәбенә халыкны, үзегезне яратучы тамашачыларны җыйдыгыз. Шуннан да шуның исәбенә эшләндеме? Һәм сез менә бу ысулны башка җырчыларга да киңәш итә аласыз. Һич шиксез. Гәрчә минем бүгенге көндә ниндидер бәлки теге гаебем, гунахым бардыр. Минем берничә концертларны кичектергән, хәтта атмый әйткәннәрем булды, чөнки менә мәсәлән минем группада 9 кеше эшли. Чыгымнар бик зур. Төркемне тотыр өчен чыгымнар бик зур. Үзләре чакырып китерәләр, мәсәлән, менә килегез әле безгә концерт белән килегез, без җибәрәбез, афишаларны, билетларны җибәрәбез. Һәм безгә көнендә әйтәләр, менә билетлар начар сатылды бит әле. Менә монда яңгыр ява, күрше авылдан чыга алмыйбыз дип әйтәләр, өйләреннән чыга алмыйча яталар. Андый вакытта әйе без бармыйбыз. Минем андый берничә гынахым бар. Мин моны турыга әйтәм, чөнки мин барган очракта бик зур суммага минуска китәм дигән сүз. Бер вакытта да теге менә мин халык әз җыелды дип үзләренең ставкаларын түләмәгән хәл юк. Минем группадагы һәрберсенең үзенең ставкасы бар. Һәм алар аны алалар. Концертта ничә кеше булуга карамастан. Аның төп башы миңа төшә. Шуның өчен ул вакытта уйларга туры килә. Башлаган вакытта без бөтенебез дә шундый энтузиазм белән башлаган кешеләр, бигрәк тә без Илфак белән группаны кыскартып, үзебез генә булса да барайык куяйык. Һәм мин тәгаен әйтә алам. Кайчандыр район үзәкләренә килеп 20 кешегә 3 сәгать концерт куйган районнарда бүгенге көндә мин 3 көн рәттән ачык кассага сольный концерт эшлим. Бу тикшерелгән нәрсә. Әйтәсе килә, менә бер җырны ротациягә биреп, анарга клип төшереп, теге менә шуларга популярлык яулап, ул 1 ел булырга мөмкин. Халык килә, шул җырга алданып концертыңны карый, үпкәләп кайтып китә дә киләсе елга килми. Бары тик шулай гына халыкны берәмтекләп җыярга кирәк һәм бер килгән кешене җибәрмәскә тырышырга кирәк. Популяр булу бик хәзер акчаң булса популяр булып була, алсы монда сүз дә юк. Но менгәчтән шунда тотынып торырга кирәк, анысы иң авыры. Әле аннан да авыррагы бар. Менә шунда тотынып торганнан соң күпмедер әкрен генә аска төшә башлыйсың. Аска төшкәндә нишләп тор уже җәүләп кенә түгел, тәгәрәп төшә башлыйсың. Менә монысы бигрәк тә авыр. Мин исемнәре белән әйтә алмыйм, бүгенге көндә зур җырчылар, мәсәлән, билет сата алмыйлар. Минем өчен бик хөрмәтле җырчылар, алар бик зур җырчылар, алар гомер буена эшләгән җырчылар. Бүтән җаннарын шушы сәхнәгә биргән кешеләр, ләкин аларга билет сатылмый, мәсәлән. Бу популярлык төшеме, бу безнең халыкның бәлки там карашы үзгәрүме, бүтән нәрсәгә омтылышмы. Но мин моны табигый дип уйлыйм. Бер кеше гомер буена популяр булып тора алмый. Чынлап та замана да үзгәрә, кешенең мәнфәгатьләре дә үзгәрә һәм сәхнә ул яшьлекне, матурлыкны ярата торган нәрсә. Артист гомере кыска. Мин шулай дим. Бүгенге көндә, мәсәлән, анда 20-шәр, 30-шәр ел сәхнә тотып тора торган кешеләргә һәйкәл куярга кирәк. Ул бик катлаулы эш. Кыргын карап торганда бик җиңел кебек. Әйе, менә сез бит инде шушы социаль челтәрләрдә еш була торган кеше буларак
бәлки күзәтәсездер, менә монда Инстаграмда нәрсә анда минем контакт битләрендә. Миңа ике кешенең берсе яза: "Әйе, сезнең эшегез җиңел, матур киенәсез дә, ресторанга йөрисез дә, фәлән фәсмәтән." Ә минем беркемгә бер нәрсәкәй исбатлап утырасым да килми. Үзе эшләп карамаган кеше аңламый. Миңа бер көнне шулай күп кенә язганнан соң язып куйдым бит, сез дә шулай яшәгез дип. Бик җиңел икән, сез дә шулай яшәгез. Сездән менә кадерле җырчы булу өчен, популярлык казану өчен нәрсә эшләргә кирәк дип сораучылар бармы? Бар. Яшь җырчылар киләме киңәш? Бар, бик күп. Авылларда киләләр, әтиләре, әниләре, минем кызым бик матур җырлый, без сыерны сатабыз, тракторны сатабыз, менә шул акчаны бирәбез, ярдәм итегез, безнең кызның җырчы буласы килә дип. Ә беләсең, ул сон нәрсә дим, балагызга бәхет телисез икән, җырчы булырга җибәрмәгез дим. Мин моны чын күңелемнән әйтәм. Мин бүген һәрбер күзәнәгем белән баламның сәхнәгә менүен теләмим. Мәсәлән, шәхси тормыш юк. Бернинди дә. Һәр вакытта да кеше алдында. Мин яңадан бер кат әйтәм, ул кырыйдан караганда гына бик җиңел һәм бик матур хезмәт кебек. Алай түгел. Менә мәсәлән, елына 180 концерт куела. Үзе сольный концертлар белән йөреп карамаган кеше аңламый аны. Димәк, мин 180 көн өйдә кунмыйм дигән сүз, өйдә юк дигән сүз. Менә мин мәсәлән әни кеше. Худайга рәхмәт, баламның геннары әйбәт. Акыллы, тәртипле бала, отличник бала, бик итәгатьле, тәртипле бала. Но мин иртән торып, бутка пешереп, башыннан сыпырып утырып, мәктәпкә озатып, кайтканын каршы алып, алай итә алмыйм. Гәрчә бөтен күңелем белән шуны теләсәм дә. Менә бу минем профессиям. Әйтәләр, но ошамаса, кит бар дип. Кит тә менә бүтән эштә эшли башла дип. Бүтән эштә эшләп мин баламны карый алмыйм, ашата алмыйм. Менә шушыларга кирип киткән һәм мин зарланып утырасым килми, бу минем яраткан эшем. Мин монарга хәзер бөтен башым белән кирип киткән инде, 15 ел бәләкәй генә гомер түгел. Аңа да карамастан мин үземнең баламның анда баруын теләмәс идем. Менә шәхси тормышта гаиләгез таркалу да шушы артистик белән бәйлеме? Гаиләнең таркалу сәбәпләре бик күп. Хәзер аның турында сөйләп утырудан бернинди мәгънә дә юктыр дип уйлыйм. Тик торганнан гына булган нәрсә түгел. Ләкин мин тагын шуны әйтә алам, без 13 ел буена Илфак белән бик матур яшәдек. Бер вакытта да начар сүз әйтмәдем, кешеләрдән дә әйттермәдем һәм бүген дә әйтмәячәкмен. Илфак ул Илфак. Сез үзегез өчен кадерле җырчылар кемнәр алар? Мин бу бик провокацион сорау. Алар минем өчен бөтенесе дә коллегалар, мин берсен аерып, берсен яманлыйсым килми. Бар, мин мәсәлән иҗатын бик хөрмәт итеп, кеше буларак хөрмәт итмәгән кешеләрем бар араларында. Бар, иҗатын бөтенләй аңламыйча кеше буларак хөрмәт иткән кешеләрем. Шулай да кемнең иҗатын сез тыңлыйсыз? Кемнең иҗатында сез өйрәнәсез? Бармы шундый шәхесләр? Юк, булсына да җавап бирмим. Сез Илфак белән җырлый башлаган, без алдардан сез әйттегез, мин җырлый башлаганда икенче төрле җырлар җырлыйм. Әйе. Илфак белән танышкач, сез Илфак тәкъдим иткән җырларын җырлый башладыгыз һәм сез әйтә торган булгансыз. Шундый җырлар. Әйе, нәкъ шулай алсын. Менә бу җырларны кабул итеп җырлый башлау сезгә авыр булмадымы? Психологик яктан, чөнки аларның бит тематикалары мәхәббәт тә. Юк, бөтенләй башка тематика, чынлап та мин әйтәгез үзебезчә авылча әйтеп куймыйм әле. Мин нормальный җырлар җырлыйм. Нормальный җырлар: Миләш, Чәчкә, Фонтан, Ромашка. Әнием, әтием, апам һәм башкасы. Илфак белән таныштык. Күпмедер вакыттан соң ул беренче җырын, күңел җырын миңа язып бирде. Ул аның чынлап та беренче язылган җыры. Миңа язды, мин аны тыңладым. Кит инде, ул вакытта әлбәттә мин Илфак абый дип дәшә торган вакыт ди. Илфак мәйтәм, мондай җыр булмый. Була ди. Җырлап карадым. Аннан соң теге тора бара мин әйтәм, син нигә миңа шундый җырлар язасың соң? Аның башкасын язып булмыймы дисең? Син үзеңнең тавышыңны кырыйдан ишеткәнең бармы соң ди, Илфак әйтә. Син бит инде җан кисәк әз генә чәчкәләр турында җырлый торган тавыш бирмәгән бит сиңа Ходай дип. Но ырылдый торган нәрсәдер бар тавышта. Әйтәм бит, яшь чакта ул бөтенләй ныгые. Акцент та көчле,
Тавышта да кіріп кеттім, жырладымды көңіл жыры, андан соң ялгыш язмыш, андан соң сәйір кіші, алсу, үмітсіз юллар кетті. Һәм мен бір 5-6 жыр жырлағаннан соң дегендей нормальный жырларны жырлай алмаячагымны аңладым. Чөнки мен аларның мәгънәсен дә аңламай башладым. Бөтенләй минем өчен ятка әйләнде. Менә Илфакның жырлары, әйе, ул минем күңел халәте. Бәлки ул минем күңел халәтемне тойганга күрә, аныкы белән тәңгәл килгәнгә күрә, шушындай симбиоз килеп чыккандыр да икебез арасында. Без аның белән ярты караштан аңлашайык. Бер сүз менә безнең төркемдә озак еллар эшләгән кешеләр, мәсәлән, көләләр, кешеләр алдында кычкырып сөйләшә алмый торган сүзләрне без Илфак белән утырайык теге. Илфак, әйе, шуннан нәрсә? Мин белмим, сиңа кара инде. Давай сөйләшкәнчә тогда, все аңладым, әйдә. Бетте. Менә беркем бер нәрсә аңлый, без аңлыйдык. Бер-беребезне. Иҗатта да, тормышта да. Күрәсең, без аның белән очрашырга, яшәргә, гаилә корырга һәм бала табырга тиеш булганбыз. Дип уйлыйм инде мин. Бер нәрсә дә бездән тормый. Ходай Тәгалә ничек язган, шулай булган. Ул миннән 12 яшьтән дә артыграк олы иде бит инде. Мин белән танышканда миңа 20 яшь. Менә шулай булырга тиеш булганы булса. Мин бүгенге көндә әз генә дә бер нәрсә дә үкенмим. Минем шундый бәхетле гомерем булды. Минем менә дигән улым бар. Минем җырларым бар. Һәм минем бүгенге күңел халәтем, алар бөтенесе дә Илфак белән үткән язмыш белән бәйле. Илфак Шигапов минем тормышымда иң зур роль уйнаган кеше. Төрле яклап. Мен сіз еттіңіз Илфак миңа тәкъдим итте җырлар һәм мин бераздан нормальный гадәти җырларны кабул итә алмыйм. Демәк, ул сезнең күңел халәтегезне, сезнең тойгыларны һәм потенциалыгызны сездән дә алданрак тоя. Әйе, әлбәттә. Әйе. Ача белгән дигән сүз. Хәзер алсу, бәлки, олыгаямдыр инде. Олыгаю галәмәтедер дип кабул итәм. Хәзер менә дигәндәй җырларында җырлыйсы килә. Мәдрүшкәләр җырлыйсы килә, курказлар артыннан җырлыйсы килә, җан ярсу, татар халык җырлары җырлыйсы килә, андыйларны да җырлыйсы килә. Мин андыйларны да кертәм. Мин аңлый алмыйм, теге җырны сайлаганда менә сүзләренә генә игътибар итәм диючеләр бар, көенә дип. Мин аңлый алмыйм, кайбер вакытта бөтенләй теге беркемгә ошамый торган җыр менә мин күңелем белән гашыйк булам да, шуны җырлыйсы килә. Мин нигә икәнен аңлата алмыйм. Төрлесе бар. Сезнең репертуарда фактан булган чорда татар милләтенә багышланган милләт мәнфәгатьләрен куйган җырлар булды. Һәм менә шундый сорау без инде белә идек бу вакытта Илфакны татар журналисты буларак, татар дөньясында билгеле шәхес буларак һәм милли идеялар белән сугарылган кеше буларак, һәм менә сез татар милләте турында ул вакытта белән очрашканчы уйлый идегез моның киләчәге турында, аның проблемалары турында, әле сезне татар милләтенә милли җанлы итеп Илфак үстерде. Алсуны монда башыннан башларга кирәк. Мин Илфак белән танышканда 20 яшь миңа. Яшькә карамый. Бәлки карамыйдыр да. Мин Габгадый авыл кызы, мин сәясәт белән дә кызыксынмыйдыр идем. Тарих белән дә мәктәп программасыннан гына. Илфак белән яши торып, ул хәлләр белән кызыксынмый мөмкин түгел. Ул аннан соң башланган нәрсә. Чынлап та. Сезнең шул вакытта милләткә, татар халкына мөнәсәбәтегез үзгәрдеме? Юк, монда бәлки мин дөрес аңлата алмаганмындыр. Татар халкы мин патриот тумыштан. Теге бары тик ачу гына булгандыр. Яңадан бер төрле ныгыту гына ачу булгандыр ул Илфак ягыннан. Әлбәттә, нидер Илфак тарихи китаплар укый, кызыксынасың, тегесен беләсең, бусын беләсең, яшәгән саен. Ну бит ул яшь тә бара. Әз генә бит инде фикер рәвешләү арта, әз генә бүтән төрле фикерләү рәвеше. Соңга таба уже ныгытып кирип китеп. Социаль темаларга да, тарихи темаларга да. Социаль, сәяси темалар
жырларыбыз үшін сіз нендей янаулар болмайдыңызмы? Болды, түрлісі болды. Әйтем, ошонда концерт куйдырмаган вакытлар болды. Мен хәзер теге күліп кенә карыйм инде анарга. Ул вакытта әле бит яшь, мен бала, бәләкәй бала белән кулда, Казанда, ниндидер бер чарада, стадионда, концерт вакытында минем кулда малай күтәргән киенә тора. Мин 3 номердан соң сәхнәгә чыгырга. Илфак каядыр китте шунда. Минем янга менде диндәге бер абзый, сакаллы, түбәтәйле. Алсы шуның кадәрле пычрак сүзләр әйтеп бетерде. Мин басып торам, мин аңламадым да. Гаебем нәрсәдә икәнен дә аңламадым. Менә син былай дип бик ямсыз сүзләр әйтеп, кулда бәләкәй сабый күтәргән киенә. Сәхнәгә чыгып кына кара, менә син дингә каршы сөйләдең, менә син былай иттең, әллә нәрсәләр булып бетте. Бик күп нәрсәләр булды. Менә бу 15 ел эчендә бар бу гайбәттән, менә моннан. Теге ниндидер пычрак ягулар, ниндидер сөйләүләр мин игътибар итмим инде хәзер андай әйберләргә. Төрлесе булды. Яңадан сезнең иҗатка әйләнеп кайттык. Башлангыч чорында сез иҗатта башлаганда сез бит инде үзгә стиль белән килеп кердегез. Һәм шул ук вакытта татар сәхнәсендә дип әйтик инде альтернатив музыкантлар дигән төркем оешты. Рок музыкантлар, рэп төркемнәр барлыкка килде, алар бик актив иде. Алар тупланып чаралар оештыралар иде, концертлар оештыралар иде. Сез шул вакытта шул оешмага алар белән бергә кирмәдегез. Анда кирмәдегез, йөрмәдегез. Моның сәбәбе нәрсәдә булды? Сезне чакырмадылармы? Ни өчен сез алар белән бергә тупланмадыгыз? Сез дә бит альтернатива идегез. Альтернатива, сез миңа аңлатыгыз әле, нәрсә дигән сүз ул? Альтернатива дип әйтик. Попсага альтернатива. Но мин бит попсада җырладым шул ук вакытта ук. Мин яңадан бер кат әйтәм, мин нинди стильдә, нинди жанрда эшләгәнемне аңламыйм. Әйе, анда җырлар, теге рок җырчылар, ул вакытта Алканат төркеме мәсәлән, Иттифак төркемнәре, алар шактый гына шактыйлар бит инде. Но аларның менә тәгаен бер юнәлешләре бар. Менә шушы жанрда эшлиләр. Ә мин кем? Кем ул Илсия Бәдретдинова? Нинди юнәлештә эшли ул? Мин бүгенге көнгә хәтлеп аңлый алмыйм. Миннән сорыйлар да, син нинди юнәлештә? Мен әйтәм, Илсия Бәдретдинова юнәлешендә. Ә мин аңлый алмыйм, аңлата алмыйм. Миңа андый тусовкалар бер вакытта да кызык та булмады, дөресен генә әйткәндә. Тусовкалар тотынасы. Тусовкада йөргә вакыт та булмады, ул дөресен генә әйткәндә. Без бит концертлар белән эшләдек. Без кайтып кермичә гастрольләр белән. Мин Илсия сезне социаль шәһәрләрдә күзәтәм. Һәм башка артистларны да күзәтәм журналист буларак. Мин Jonathan буларак түгел, журналист буларак. Күзәтәсең, карыйсың. Бер дөнья бар, татар сәхнәсе дөньясы. Алар бер тусовкада әйләнәләр. Аларның селфи һәр вакыт бер-берсе белән ничектер. Сез һәр вакыт аерым. Нәтиҗәдәге вакыттагы альтернатив төркемнәргә кушылмагызны да шуннан бәлки күрәмсез. Тусовка кешесе түгел. Түгел. Мин йөрим дә, кайтам да, өемдә бер үзем, рәхәт шулай. Минем андый чараларга вакытым да юк, йөрергә теләгем дә юк, дөресен генә әйткәндә. Конакка да күп чакыралар, тусовкаларга да чакыралар. Якын дусларыгыз бармы? Бар, Аллаһка шөкер. Мин горурланып әйтә алам, менә бу бик авыр вакытлар булды. Фак белән аерылганнан соң бик авыр вакытлар булды. Менә шушы депрессиядән чыгаручылар, алар минем дусларым. Төнге сәгать 3-тә шалтыраткан вакытлар булды. 5-тә шалтыраткан вакытлар булды. Килеп кыйнап бетергән вакытлар булды. Төрлесе булды. Без бөтенебез дә эмоциональ кешеләр. Минем бик бәлки үземнең организм өчен бер начар гадәт бардыр. Мин зарланырга яратмыйм. Мин еларга яратмыйм кеше алдында. Мескенләнергә яратмыйм. Ә эштә җыела бит ул. Сез әгәр дә игътибар иткән булсагыз, сез бер-ике комментарийны гына укып карагыз, анда миңа язылган. Нормаль кешенең йөрәге моны күтәрергә тиеш түгел. Бөтен нәрсәдә гаеплиләр, бөтен нәрсәгә пычрак аталар. Бу Илфак арабыздан киткәннән соң бөтенләй башланды, ул ныгытып торып башланды. Әгәр дә мин үлгән булсам, Илфакны яманлаган булырлар. Безнең халык кызык шулай. Бер нәрсә дә белмәгән киенә, шуның кадәрле начар сүзләр әйтеп,
Беләсеңме, мин үзем кабул итмим андый әйберне. Минем теге чыныккан, бәлки мин хәзер берәр нинди теге катгый ямьсез сүз әйтәмдер, ләкин мин менә булай закрытый аккаунтлардан, ниндидер фейковый группалардан, кеше аша ниндидер пычрак яла ягулар, гайбәт, ямьсез сүзләр җиткерүчеләрне менә бу кыйма артыннан өреп ята торган карт тешсез этләрне кабул иткән кебек кенә әйтәм. Ул тешли дә алмый ул. Аларга бер нәрсә әйтергә кирәк. Мин монда бит әле, менә мин эт бит әле, миңа карагыз әле, игътибар итегез әле дигән кебек. Мин андый түбән дәрәҗәгә төшә алмыйм. Гафу итегез. Этләшеп ята торган. Бер вакытта да артымнан сөйләгәннәрен яратмадым, бер вакытта да үзем кеше артыннан сөйләмәдем. Әгәр дә бүгенге көндә кемнеңдер миңа яла ягасы килә икән, һәм аның шушы яласын дәлилләрлек әйберләре бар икән, мин дойлга әзер. Утырсыннар, килсеннәр, күземә карап әйтсеннәр, минем яшерер нәрсәм юк. Мин ничек бар шулай сөйлим. Менә мондый түбәнчелекне аңламыйм мин. Мәсәлән. Һәм Аллага шөкер, минем улым аларны кабул итми. Мин ул аккаунттан, үземнең аккаунттан, анда минем бүгенге көндә 73 меңгә якын кеше утыра. Алар һәр даим утыралар. Мин торам, мәсәлән, йокыдан торылма, минем теге шәхси хәбәрләргә, анда директка, миңа 50ләп хәбәр килеп төшкән була. Анда да әллә нәрсәләр язар, тегесен язар, бусын язар. Җавап биреп утырырга һәрберсенә дә вакытым юк, кызганычка каршы. Менә шушы 73 мең кеше арасыннан 2 генә кешене мин үзем сызып аттым, кара спискка керттем, чөнки башка сыймаслык нәрсәләр яза башладылар. Минем Instagram улым белән синхронизация тора, улымның телефоны белән. Улыма ямьсез кагыла башлаганнан соң гына кара спискка керттем. Булай алар минем өчен бөтенесе дә кадерле. Бу ниндидер теге сама пиар нәрсәгә түгел, мин халык белән аралашам, шушы социаль челтәрләр аша. Мин аларның фикерләрен беләм. Мин аларның эстраданың кая юнәлешен күзәтәм. Халыкка нәрсә кирәк икән, нәрсә белән сулаганнарын күзәтәм. Һәм хәтта ниндидер бытовой темаларга да. Варенье ясарга өйрәтәләр алар мине, тегесен өйрәтәр, бусын өйрәтәр, ниндидер киңәшләр бирәр, миңа кызык. Мин алар белән аралашу чарасы дип кабул итәм. Ниндидер гайбәт сатып утыру чарасы дип түгел. Мин яшермим, мин укыйм, вакытым булганда комментарийларны укып чыгам. Һәм үзем өчен ниндидер нәтиҗәләр ясыйм. Бары тик шул гына. Instagram'ı күзәтеп барам, сезнең күп очракта, хәтта 80% очракта сезнең постлар кемгәдер нәрсәдер дәлилләргә тырышкан кебек. Сез анда кулланучыларны үртәп язасыз нәрсәдер. Кайбер вакытта үртәмим. Кайбер вакытта алсу үртәми мөмкин түгел. Менә шушы әйтәм бит инде анда гайбәтләре бит теге пычрак язалар. Сез тигеләй, сез булай, тагын сез икән инде, мин сезне күрә алмыйм. Җыен шуның әйберләр язалар. Андый вакытта мин рәхәтләнеп көләм. Бүгенге көндә медицинада ялгышмасам, мин бик теге тирән йөзә торган кеше түгел. Мазохизм дигән диагноз бар. Мин моны тәгаен әйтә алам. Менә мин андый кешеләргә ширле кешеләргә караган кебек күрәм. Бу мазохизм. Мин үземә ошамаган кеше белән сөйләшү, аралашу, ниндидер теге тормышын күзәтү түгел, мин сөйләшмим дә. Миңа нигә кирәк ул? Мин бер тапкыр яшим, мин миндә берәү генә. Һәм мине кызганыч, минем вакытымны кызганыч үземә ошамаган, яратмый торган, бигрәк тә күрә алмый торган кешеләр белән сөйләшеп тору минем өчен, мәсәлән, башка сыймаслык хәл. Миңа кирәк түгел. Алар утыралар. Менә шундый кешеләргә менә булай сыпырып кына, башыннан гына матур итеп аңлатасы килә. Шул да, но мин аларны да хөрмәт итәм. Алар минем кешеләр. Мин бөтен кешегә дә хөрмәт белән карыйм. Кешеләр төрле булалар, нишләтәсең инде. Мин кемнедер яратмыйм, мине кемнәрдер яратмый. Но без барыбыз да кем өчендер иң кадерле кешеләр. Һәм без барыбыз да үзебезнең фикеребезгә әйтергә хакыбыз бар. Ләкин мин яңадан бер тапкыр әйтәм. Мин үзем бөтен нәрсәне дә күтәрәм. Әгәр дә минем балама кагылалар икән, мин моны күтәрә алмыйм. Мин бөтен дөньясы белән күтәреп бәрәм, әйтеп карасыннар берәр нәрсә. Менә